Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. 2 июльдән башлап республикада инвалидлыкка чыгу яки аны озайту кагыйдәләренә үзгәрешләр кертелә. Ягъни инвалидлык 6 айга автомат рәвештә озайтылмый. Бу ковид йогышыннан саклану чараларының кимүенә бәйле. Тагын бер мөһим мәсьәлә. Инвалидлыкны раслау алдыннан медицина социаль экспертизага юлламаны рәсмиләштерү өчен медицина оешмасына алдан мөрәҗәгать итәргә кирәк. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында Республика медицина социаль экспертиза бюросы җитәкчесе баш эксперты Ригель Низамов шушы кагыйдәләргә конкрет тукталды, тыңлаучыларны инвалидлык буенча кызыксындырган сорауларга җавап бирде. 1 июльдән Россия хөкүмәте 588 карары эшкә ашырыла. Ул без 2006 елдан эшләнгән 95 карарны туктата эшләвен. Анда ни яңалыклар әйтәсе килә? Беренчедән әйтәсе килә, ул 1 июльдән без кешене безгә только медицина учреждениесенә җибәрә ала. Элек аны пенсион фонды җибәрә ала иде, социаль министерство җибәрә ала иде. Хәзер аларның анда вакытлы аларның җибәрә алмаячаклар. Элек кешегә больницага килеп авыру тапмасалар, безгә җибәрә торган аңа справка әйтергә кирәк, справка ВК биреп, ул үзе самостоятельно безгә мөрәҗәгать итә ала иде. Казанның күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр китапханәсендә сайлау процессы мәсьәләләре буенча интеллектуаль уен узды. Викторинаны Татарстан үзәк сайлау комиссиясе оештырды. Турнирда катнашучылар өчен биремнәр илебезнең генә түгел, башка дәүләтләрнең дә сайлау хокукына кагылышлы иде. Һәркемнең сайлау кагыйдәләрен яхшы беләсе килә. Интеллектуаль уен белемнәрне ачыкларга булышты. Турнирда Бөтен Россия күрмәүчеләр җәмгыятеннән 7 команда катнашты. С 2009 года идет сотрудничество между библиотекой слепых и избирательных. Күрмәүчеләр китапханәсе 2009 елдан бирле үзәк сайлау комиссиясе белән хезмәттәшлек итә. Кешеләр сайлау процессында үз хокукларын, мөмкинлекләрен ачыклый. Сайлауларда тавыш бирү тәртибе белән танышалар. Күрмәү яки начар күрү сайлауларда катнашырга комачауламый. Сайлау хокукын махсус әдәбияттан, аудио китаптан өйрәнәләр. Викторинада белемнәр сынала. Тематика вопросов. Сораулар нигездә сайлау процессы хокук өлкәсендә хокукый тәрбия бирү мәсьәләләреннән тора. Китапханә белән бергә хезмәттәшлегебез бик кирәкле. Барлык гражданнар да үзләренең конституцион хокукларыннан файдалана алсын өчен тырышабыз. Интеллектуаль турнир берничә этапта узды. Җиңүчеләрне җыелган баллар буенча билгеләделәр. Фәнис Ахматов, Фируза Насырова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясенең «С чего начинается Родина» дип исемләнгән телемарафоны финалына чыгучылар безнең телерадиокомпаниягә кунакка килде. Иң яхшы башкаручыларны бүләкләү тантанасы булды. Республикадан телемарафонда катнашу өчен 70-кә якын гариза килгән иде. Профессиональ жюри иң яхшы 10-сын сайлап алды. 3 башкаручының чыгышы берничә сәгатьлек Смотрим платформасында эфирдан бөтен илгә күрсәтелде. Төрле яшьтәге башкаручыларның җырлар язылган видеоларында Ватанга мәхәббәт, республиканың истәлекле урыннары темалары чагылыш тапты. Татар телендә дә әсәрләр яңгырады. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында өлкән мөгаллим булып эшлим. Һәм менә шушы матур проектта катнашырга насыйп булды. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, бик зур рәхмәт минем өчен тавыш биргән барлык тамашачыларга да. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Казаннан 4 яшьлек Риналда ярдәмгә мохтаҗ. Малай сирәк очрый торган кан авыруыннан интегә. Табиблар аны сауыктыру өчен барысында эшли, матди ярдәм кирәк. Риналның яраткан шөгыле бер туган абыйсы белән куышлы уйнау. Тик авыру сәбәпле малайга артыгын йөгерергә, башка балалар белән аралашырга ярамый. Күптән балалар мәйданчыгына барырга хыялланабыз, әмма әлегә бу мөмкин түгел. Улымның иммунитеты бик түбән. Аны тернәкләндерү өчен кулдан килгәннең барысын да эшлибез. 6 айлык чагында ук малай еш авырый башлый, сәбәбе лейкоз. Ринальга сөяк мие күзәнәкләрен күчереп утыртканнар, тик ул ныгып китә алмаган. Ә икенче операция уңышлы узган. Хәзер тернәкләнергә кирәк. С основным диагнозом мы справились. Төп диагноз буенча дәвалау бара, хәле яхшырыр дип өметләнәбез. Хәзер иң мөһиме эзлегүләргә юл куймау.
Развилась тяжелая иммунологическая комплексная недостаточность у ребенка, а также Балада ауыр иммунологик комплекслы җитешсезлек күзәтелә. Ашказаны эчәк системасында да проблемалар барлыкка килде. Авыруга организм үзенчә реакция бирә. Шулай ук балада аксым да җитәрлек түгел. Дәвалау катнашмалары белән махсус туклану таләп ителә. Сөяк мейнең яңа тукымаларын тулысынча кабул итү, иммунитетны яхшырту, авыру симптомнарыннан арындыру өчен малайга даими рәвештә дарулар кабул итәргә, махсус тукланырга кирәк. Ярты елга курс узу өчен бәя бик югары, 585 мең сумнан артык. Гаиләнең бу кадәр мөмкинлеге юк. Малайга ярдәм итү өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Ислам дөньясындагы вазгыять турында тулырак хезмәттәшем Мөршидә Җихан җиткерә. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. 2020 елда пандемия башланганнан бирле бу ел хаҗ сәфәрен кылу Россия мөселманнары өчен беренче мөмкинлек. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеменең күчмә утырышында хаҗ сәфәре кылу мөмкинлеге турында сөйләшүләр алып барган иде. Шуның нәтиҗәсе булып Татарстан хаҗиләренең беренче 2 төркеме олы сәфәрдә. Юлга кузгалганчы Казан халыкара аэропортында булып, хаҗга китүчеләр белән очрашып алган идек. Шул мизгелләрне яңартыйк. Бик күңел тула, бик анда әйтәләр иде безгә, бик барасы килә дип, гел барасы килеп тора икән. Менә бу гарәфә көнендә әйттеләр безгә җомга көненә туры килә дип, икеләтә бәйрәм. Шуңа күрә инде дугалар кылабыз, Алла бирсә. Россия мөселманнары өчен 11318 квота бүлеп бирелде. Шуларның 810 урыны Татарстан диния нәзарәте өчен. Быелгы хаҗ сезонының үзенчәлекләрен Сауд Гарәбстаны хаҗ министрлыгы билгеләде. Беренче 2 төркем хаҗилар Мөхәммәдия мәдрәсәсе остазлары җитәкчелегендә хаҗ кыла. Аллаһ Тәала сәфәрләребезне җиңел кылсын, Аллаһ Тәала кабул кылсын. Әлбәттә, хаҗ ул экскурсия гына түгел, ә бер зур шундый өстә булган вазифа. Һәм инде без иншаллаһ Тәала барыбыз да инде шушы хаҗга хәтле әзрәк дәресләр алып, нинди дә булса үзебезне әзерләдек. Ул беренче яктан, рухи яктан, шул ук вакытта матди яктан да, физик яктан да әзерләндек. Иншаллаһ Тәала, Аллаһ Тәала җиңеллек бирсен, Аллаһ Тәала ахыр чиктә хаҗларыбызны кабул кылсын. Төркем җитәкчеләре хаҗ һәм гомрә кылу тәҗрибәсе булулары, гарәп телен, шәригать фәннәрен, хаҗ кылу таләпләрен яхшы белүләре буенча сайлап алынган. Һәрбер елны руководитель булып барсак та инде без барыбер үзенә карата ул аерым буларак хаҗ гамәле булып карала. Чөнки төрле кешеләр була, төрле чираклар менән төрле ниләр үзгәреп тора, таләпләр дә шулай ук үзгәрә. Хаҗ сәфәре дәвамында тәҗрибәле төркем җитәкчеләре тарафыннан төрле укулар, дәресләр үткәрү каралган. Һәрбер намаздан соң кыска гына вәгазь, хаҗ тәртипләрен искә төшерү булачак. Соңыннан кунакханәнең конференц залында экскурсияләр узатырган мәйданчыкларда вәгазь кичәләре үткәрү планлаштырыла. Сәфәр дәвамында татар халкының гореф-гадәтләренә нигезләнеп, Корбан бәйрәме көннәрендә корбан ашлары, мәҗлесләр үткәреләчәк. Күпчелек вәгазьләрне аралашу элемтәне татар телендә алып бару ниятләнә. Хаҗга китүчеләр Казанга 21 июльдә кайта. Корбан бәйрәме ел сайын Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә, быел 2нче атнада 9 июльдә уза. Диния нәзарәтенең Зәкят хәйрия фонды һәм Казан мәчетләре корбанлыкларга гаризалар кабул итә. Казанда корбан чалу өчен 17 мәйданчык әзерләнә. Шулай ук район мәчетләре каршында да корбан чалу өчен урыннар билгеләнгән. Төгәл адресларны Татарстан диния нәзарәтенең рәсми сайтына кереп белергә мөмкин. Татарстанда беренче тапкыр җәядән ату буенча туган батыр бөтен Россия турниры була. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган турнир 22 июльдән 24-нә кадәр Алабуга шәһәрчегенең борынгы Болгар мәчете янындагы мәйданда үткәрелә. Турнир барышында кунаклар, катнашучылар борынгы Болгар цивилизациясе тарихы белән таныша ала. Гаризалар 15 июльгә кадәр кабул ителә.
Бүгінгі жәмғияттәге бір туктаусыз үзгәрешләр кешене даими психик киеренкелектә стресс хәлендә яшәтә. Стресслар бик күп ширнең килеп чыгуына сәбәп булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәламнең артыгын борчылу гынах дигән хәдисен истән чыгармаска кирәк. Барыгызга да сәламәтлек теләп, бүгенгә саубуллашам. Җомга көнегез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.